Баймак районы Байыш авылында былтыр ир-егеттер коры оештырылып, улар авыл тирәһендә өмәләр үткәрү, Яңа ел каласыгын төзү, урындагы клубты ремонтлау эшен башкарды. Быел коры агзалары элекке административ бинаны кайтанан төзекләндереп, урындагы яшьләргә шөгыльләнү өчен спорт залы әзерләй башлана. Әүдем авыл егетләре хакында бездән киләһе сюжет. Хәзерге интернет заманында кешеләрде йыйып алу бер ни түгел. Киске сәгатьтәрдә игълан языла, ә иртәгәһенә иһә эшсе көстәр көтеп тә тора. Әмма бындай күренеш Байыш авылы ир-егетләренә генә хас. Былтыр улар күмәкләп йыелып, һөйләшеп, авыл тормышын үз кулына алды. Ул кагызда гына түгел, эш менән башланып китте. Оештыру төркеме кырда эшләгән егетләр Элмир Әхәтов, Азат Хамматов һәм тагы бернисә егет башлангысында бердәм өмәләр яһалды, балалар өчен боз каласыктары төзелде, мәдәният йорты ремонтланды. Әйткәндәй, Яңа ел каласыктар конкурсында тап Байыштар гран-при яуланы. Әле хуҗаһы торган бинала спорт күнекмәләре өчен бүлмәләр төзекләндерелә башлана. Спорт зал тибез инде. Шуны асырга ремонтлый башлаган, эмәһенә башлаган инде. Бүгүн тәүбә. Бул бина элекке бер сатылган контора ине. Ошо бүлмәләр авылыбызның библиотекаһы булды. Буны һәрге вакытта ошо бүлмәне бер спорт зал дип асабыз һәм каршы бүлмәһендә безнең илгилектән эшләп килгән фольклор, истәлек фольклор эшләп килә бит инде. Уларның җитәкчесе Фатиха Таштемирова карап йөри, уныла бер рәтләп, уларга ягилеккә ул як бүлмәсендә уларга бирергә дип тора. Хәзерге вакытта безнең чатта хандан ашу ир-егетләре бит тора инде. Чатта тормаган калган ир-егетләр авылның олылары, пенсионер агаларыбыз да, мәсеттә Ремонт эшендә урындагылар гына түгел, ә ситтә яшәүчеләр дә ярдәмгә кайта. Был юлы Сибай калаһында электрик булып эшләгән егеттәр кайткан, ә ситтә Себер тарафтарында хезмәт иткәндәр матди ярдәм күрһәткән. Уларның аксаһына спорт залына кәрәк ярактар алынасак. Эшебез күрендә клубтар ремонтлап бирдек. Шул үдәдән көч белән фонд астык та, кем күп акса күчерә, шул акса күчереп, самагын аткан кешеләргә йөреп сыктык. Хәзер болай туктаналар. Әйттең тыңлап сыгала, менә бүген дә күрәгез инде. Бер генә тапкыр чатка ядгайны, күп халык йөрде. Ә урындагы ир-егеттәр корына килгәндә, бүген инициатив оешманың үз чаты бар. Шулай ук унда үзара бүленгән финансларның кайда сарыф ителүе күзәтелеп бара. Ә башкарылган эшләр күзгә күренерлек. Озакламай яңартылган клуб бинаһы үз ишекләрен ачасак. Уны хәзер танырлык та түгел. Ә уйлап карасак, авыл тормышы ошо клуб, мәктәп биналарына нык бәйләнгән. Хәзер зур артистларны кабул итүе оят түгел. Бында эшләр башлангач, район мәдәният идаралыгы ла инициатив төркемгә ярдәм кулы һузган. Димәк, шундай егетләребез булганга куанам. Уларның шундай әүдем рәвештә менә безнең идара итү эш авылда эш алып өчен зур ярдәм. Сәхнәне киңәйтеп, ирәндәрне яркерләрен алыштырып, ултыргыстарды яңырттылар, освещениены алыштырдылар. Сәхнә киңәйде, кул каушарып кемдилер көтеп ултырудан файда булмай, чөнки үдең эшләмәһәң авылга килеп берәдә эшләп. Эшләһәң эш карышмай, бергәләп сыкһаң айруса үдең эшләһәң тагыла күңеллерәк, хезмәт һөҙөмтәһе лә, уның кадере лә югарырак була. Алма биш авызыма төш дигән замандар артта калды, хәзер инициативалы кешеләр осыры килде. Буны вакытында аңлаган Байыштарның өлгеһе барыһы өчен дә үрнәк булып тора. Гөлнур Ишбулатова, Хайдар Көмешбаев, Яңалыктар хезмәте.